Бына бер тапкыр рәхәтләнеп пилешеп, китаплар алып бетә, конечно, көтеп алабыз. Нимә бирә? Толчок в жизни, рух бирә, күңеллек бирә, рәхәтлек бирә. Туган як хагындыра. Менә шунда килеп төшү менә бүген иртән. Үзебезнең башкорт музыканы ишетү менә күңел тула, елага килә. Как же хагындыра бит туган як. Мондай очрашулар бик кирәк. Ул бит элекке юлалар. Элекке ана шуны битендә безнең ата-бабалар, атайларда менә ниләрен искә төшереп, менә без үзебез дә күрәбез, нидә кайтканда әйткәндә. Элекке юлаларды бит ул искә алу үзе беренә. Шатлык. Бөтә гомердә искә төшерү. Йырчылар һәм биючеләр үз маһирлыгын күрсәткән арала көрәш мәйданында батырлар билгән аша. Келәмдә Башкортстан батырларынан тыш илебезнең төрле төбәкләреннән йыелган егетләр. Был үзе үк субъектларда милли спорт төрләренә игътибарның артуына ишара. Һәм Мәскәү Һабантуй көрәшенең абсолют җиңүчесе дип башкала вәкиле Максим Афонинның табылуына аптырайһы түгел. Мин үдем Сибайдан монда укырга килдем. Мәктәптә беткәс поступай итеп, хәзерге вакытта икенче курста укып йөрим. Минем өчен әйткәндә общий московская банда именно беренче тапкыр килдем. Былтырын алып Мәскәү башкорт яшьләр бандасында йөрим, катнашып бик охшай. Бүгенге көндә шат килгәнемә, монда аралашу бик кызык, концертлар карап булган. Туган яктарга кайткан хис булды. Һабантуй шәп бара. Быел беренче тапкыр был урында Һабантуй үткәрәләр. Был урын яхшырак дип уйлайм. Монда ултырырга була, монда уеннар күп. Шуның өчен охшай безнең борынгы байрам. Шуның өчен монда артистларны карарга була. Ну, ничектер күңел тарта шундый байрамдарга. Шуның өчен әлбиттә кирәк. Үзем Өфөнән Мәскәүдә 10 ел бында аспирантураны бүттем МГУла. Хәзер налоговый менеджер итеп бер немецкий компаниялар эшләйм. Бу Һабантуй башкортлар өчен, Мәскәү башкортлары өчен бик күренекле вакыйга. Без шул Һабантуйда үзебезнең дусларыбызны, якташларыбызны күрдек. Шуңа кәефтәр бик яхшы. Бик тә йырлайбыз да. Ошо Һабантуйда түгел, башка очрашуларга йөрергә тырышабыз. Ул охшай, чөнки бу Мәскәүдән үрнәк урыны. Монда безнең өчен бу үзебезнең культурабызны югалтмаска, телебезне югалтмаска ярдәм итә. Шуңа ошо Һабантуй, менә Мәскәү Һабантуй безнең өчен бигрәк тә якын һәм күренекле вакыйга. Мәскәүгә мин 3 ел элек эшкә килдем. Үзем Өфөлә башкорт дәүләт университетын тәмамладым. Хәзер инде международный фондта эшләйм. Мин Мәскәүгә беренче ел, монда инде финансовый университетта при правительстве Российской Федерации укыйм. Беренче курсты беттем. Вот, әле озакламай яйга каникулга кайтырга йөрибез. Һабантуй бик яхшы үтә, бик күңелле. Әле бында таныштарны табырга дип килдек, күрергә, башкорт халкына үзенең тарихын, халкын белһен өчен, йырларын белһен өчен, биюләрен күрергә. Әлбиттә, Мәскәүдә яшәгән халыктар озак кайтмагандар Башкортстанга. Әлбиттә кирәк мондай бәйрәмнәр. Нык кирәк. Без монда күпме башкортлар күмәкбез монда. Шуңа бергә бетәбезгәләр. Бергә булырга. Бергә булыр кирәк. Сәләләфетем 8 ел, мин 5 ел Мәскәүдә. Тормыштар шәп, Һабантуй әлбиттә безнең елда көтеп алган байрамыбыз. Бөтә башкорт халкында булган бөтә көтеп алабыз инде бу байрамды. Урында бик матур урын һайланган, елдагы үткән урындан тагыла матуррак урын тапкандар. Шуңа кәефле, матур үтеп уйлайбыз бүгенге байрам. Рәхәтләнеп, дусларыбызны күреп, туган башкорт мулларыбызны тыңлап, ял итеп, бәеп кайтырга. Дуслар менән очрашуга тагы бер форсат. Туган яктан ситтә йөрибез бит инде. Туган Башкортстанга кайтып килгән байрам бер хезмәт әйткәндә. Мәскәү Һабантуйында милләттәшләребезнең бердәмлеге генә түгел, уларның тормышка аяк акыл менән караулары ла һөендерде. Һәм был яһәттән безгә улардан үлге алырга урын бар. Без унда спиртлы исемлектәр менән авылларда күрмәдек. Искиткеч исемлектәр урынына Мәскәү башкортлары кымызга өстенлек бирде. Әлбиттә, кымыз табигый продукт. Шуның өчен без уны яратабыз. Оның өсеүе халыкты бер нисек тә каушатмай. Бу безнең борынгыдан килгән, безнең иң яхшы
башка напитоктарды минем өстүмө килмей. Һабантуй бүген тынычлык, дуслык, хезмәт һәм милли юлларга ихтирам билдәһе ул. Шуга ла елдан-ел уның абруйы ла, географияһы ла үтә бара. Мәскәү Һабантуйы ла милли байрамдың яңа юсуфтарын асып, байрам кунакларын башка халыкларның мәдәнияте менән танышу, дуслык ипләрен ныгытуга булышлык итте.